Вакытында төлебез бөтен ишек язуларын китә 21-нән 23-нә хәтле без төлебез. Вакытында күршеләр дә шулай түләсеннәр иде бит. Әлеге ике катлы йортта яшәүчеләрнең барысы да шулай уйласа, ОДН түләргә дип баш ватасылары да булмас иде. Әмма милекчеләрнең берничәсе торак коммуналь хезмәтләр өчен я бөтенләй дә түләп азапланмый, я исәпләгечләр күрсәткечләрен тапшырганда азайтып бирә. Нәтиҗәдә йорт өчен тулаем ОДН үсә бара. Моннан намуслы түләп баручылар иза чия. 20 артык берсенең 27 бер квартираның берсенең әзрәк генә бенкеннән алып, бөтен кем бурычлы квартиралар бар 5000-нән тотынып, без шулар белән катырак эшли башлыйбыз. Бөтенесен судка бирәбез. Беркемне дә аерып калырга ярамый. Раз без эшлибез, безнең хезмәт өчен түләргә тиешләр, ут өчен түләргә тиешләр, су өчен түләргә тиешләр. Кемдер түли, кемдер түләми, алай булмый бит инде. Эшче комиссия әгъзалары су өчен 5000 мең бурычлары булганнарның да электр энергиясе өчен нибары 40 киловатт күрсәтүчләр ишегендә шакып карады. Ачучы булмады. Ә бит уйлап карасаң, фатирдагы бер суыткыч кына да айына 50-60 киловатт электр энергиясын куллана. Димәк, бу фатирларда яшәүчеләр утта, телевизорда кабызмыйча суыткычка гына карап утыра. Йорт диварларына эленгән спутник тәлинкәләр исә киресен сөйли. Үткән елның ноябрьнән башлап инде бу квартира булмакта торучы жителләр күчтеләр турдан-тур расчетларга энергосбыт белән һәм шуннан соң барлыкка килә башлады безнең УДН. Соңгы мына декабрь аенда 33 домда зур УДН 33 дом булган булса, ул январь аенда 30-га калды инде. Күпмедер эш барыла инде исполкомда. Комиссия создавать для энергосбытның кешеләре чакыла, методлар эзләүне методлар барында керешергә була УДНлар белән. Капиталь ремонт ясалгач, фатирлардагы барлык исәпләгечләрне подъездга чыгарга. Эшче комиссия тикшергәннән соң шундый нәтиҗә ясады. Шуннан соң бәлки бу йорт проблемалы булудан туктар. Ә менә аңа кадәр нәрсә эшләргә? Бары бер генә юл: электр энергиясе өчен күрсәткечләрне һәр айның төгәл 23-ндә, су өчен 17-сендә тапшырырга. Домкомның булуы да ОДНны киметүгә бер юл. Мы пришли к выводу, что Без исәпләгеч күрсәткечләре теләсә кайчан тапшырыла дигән фикергә килдек. Йорт буенча сайланган кеше эшләми дигән сүз бу. Әгәр дә ул үз вакытында 23-ндә барлык күрсәткечләрне тапшырса, гомуми йорт исәпләгече күрсәткечен алганнан соң ОДН түләргә бик аз калыр иде. Был бы минимальный. Су исәпләгечләре булмаса, һичшиксез куйдырсыннар иде. Чөнки 1079 карар нигезендә йорт эчендә кулланылган суның тулаем күләме барысына да бүленәчәк. Ахырдан проблемалар булмасын өчен йорт буенча сайланган өлкән кеше кирәк. Без 17-сендә гомуми йорт исәпләгечләре күрсәткечләрен язып алабыз. Башка кешеләр дә шул ук көнне тапшырсыннар иде. Кемдер түли, кемдер түләүдән качу яки аны азайту юлларын эзли. Шуның белән намуслы күршесенә зыян сала. Завод урамы 22-нче ай йортта хәлләр уңайга үзгәрерме? Монысын бер айдан эшче комиссияның чираттагы рейдыннан соң белеп булачак.